2021 елда Россияда йорт хайваннарына томға суғыны мәжбүр итүче закон үз көченә керергә мөмкин. Төзәтмәләр илнең авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан тәкъдим ителгән. Бу үзгәрешләр маллар арасында чир таралу проблемасын хәл итүгә, аларның исәбен алып барырга мөмкинлек бирә. Республиканың кайбер хуҗалыкларында хайваннарга томга салуны башлап җибәрделәр инде. Әле 1-2 сәгать элек кенә туган бызауны инде исәпкә алалар. Бызауның 2 колагында тишеп, берсенә чип, икенчесенә махсус кодлы тамга куялар. Иске Шүриле авылындагы Яңарыш агрофирмасында төрекләрне исәпкә алуның яңа стандарты әнә шундый. Республикада беренчеләрдән булып хайваннарны исәпкә алуның эрек агросистемасын гамәлгә кертә башлаганнар. Бызауларга тамга салуның бернинди авырлыгы юк. Электән бирле тугач та тамга салынды. Алар гади формада, әйтик, үгезләргә зәңгәр, таналарга сары, ә нәселле бызауларга яшел төстәге чиплар куела иде. Ә хәзер барысы да бер, сары төстә. Аның каравы, хәзер хайваннар турындагы мәгълүматны смартфоннан база аша белеп була. Бары тик программаны күчереп алырга һәм камералар ярдәмендә QR-кодны билгеләргә генә кирәк. Бызауга бирелгән номер аша кайчан тууын, нәсел билгеләрен, кайчан прививка ясалуын белергә мөмкин. Республика авыл хуҗалыгы министрлыгы белгечләре фикеренчә, бу мәгълүматлар йорт хайваннарына мәҗбүри тамга салу турындагы яңа закон таләпләренә туры килә. Бу ни өчен кирәк? Беренчедән, безгә ит продукциясенең кайдан килүен белү өчен. Малларда авыру табылган очракта аның чыганагын ачыклап була. Ә хайваннарга уникаль идентификацион номер бирелмәсә, буларны шәп булмас иде. Төбәктә мөгезе эре төрлек барлыгын ачыклау өчен дә бу кирәкле чара. Татарстан сөт җитештерүдә илнең алдынгы төбәге. Шуңа күрә дә Татарстан беренчеләрдән булып эрек агросистемасын гамәлгә кертә башлады. Дөрес, әлегә эш ирекле куелган. Тагын хайваннарның тире астына тамга салуда каралган. Ул татуировка кебек бер кайчан да бетмей. Чит илләрдә мондый тәҗрибә күптән кулланыла. 2021 елдан башлап бу процедуралар Россия төбәкләре өчендә мәҗбүри булырга мөмкин. Дөртмәчләре, этләр, мөгезе эре терлекләр, кышкырт, дуңгызлар, атлар, дөяләр, йомшак мехлы җәнлекләр, умарта кырты көчләре, ясалма сулыкларда үстерелә торган балыклар да теркәләргә тиеш була. Аларга тамга салу белән дәүләт ветеринария хезмәтләре яки аттестацияләнгән белгечләр шөгыльләнәчәк. Теркәлүдән баш тарткан өчен 500 сумнан алып 1000 сумга кадәр штраф каралган. Башта штраф салынмаячак. Бу очракта экспертлар кешеләр хайваннардан күпләп баш тартырга мөмкин дип саный. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Рафкат Зиятдинов, Татарстан яңалыклары, Арча районы.